Ноябрьдә республика районнарында үз территорияләрен циклендирүнең киләчәген билгеләү өчен гражданнар җыеннары узачак. Үзара салым президент программасы инде берничә ел гамәлдә. Проект ярдәмендә йөзләгән авылларда яңа юллар, парклар, яктырткычлар пәйда булды. Зиратлар һәм чишмәләр циклендирелде. Биектау халкының җыеннарга ничек әзерләнүе турында киләсе язмада. Уркачык тимер юл разъездында яшәүчеләр үзара салым программасына акрынлап ияләштеләр. Нәтиҗәләр күренү белән ремонтка мохтаҗ урыннарны сайлауда һәм акча җыюдан елдан-ел активрак катнашалар. Бу ел эчендә 2 гидрант урнаштырып, кыйларны ремонтлап, сугыш каһарманнары һәйкәлен төзекләндереп, эскәмәләр урнаштырдылар. Республикабыз президентына бик зур рәхмәт, шундый программалар булып торганы өчен. Шул программалар булганда барлык эшләрне эшләргә тырышабыз. Җирле халык зиратны төзекләндерү өчен аерым рәхмәтле. Бердә заманча капкалар куелган, чүп-чар өчен контейнер мәйданчыгы урнаштырылган, кирү юллары чистартылган. Бистә яшьләре дә һәр вакыт ярдәмгә килергә әзер. Алар таш салырга да, крәк белән эшләргә дә оста. Үзара салым белән оештыру белән җыелган акчалар моңа хөкүмәттә эшләп бирә бит инде. Бик күп эшләр эшләнелде. Үзебезнең поселогыбызда инде юллар төзекләндерде, тротуарлар ясаттык инде. Һәр вакыт шушы ни белән җыелган сумма белән бик канәгать булып эшләребезне алып барабыз. Аллага шөкер. Береле авыл җирлегендә 6 трак пункт. Аларда 3200 кеше яши. Үзара салым программасы буенча быел җәмәгать тәртибен саклау өчен 28 камера урнаштырылган. Яңа тротуарлар ясалган, җиңү паркын яңартканнар. Моннан тыш хәзер су башнясы өзлексез эшли. Ә тәүлекнең караңгы вакытында биредә энергияны саклаучы яктырткычлар бар. Халык сөйнеп бетә алмый. Береле бүген зур булмаган уңайлы Европа шәһәрчегенә ошаган диләр. Бистәдәге еллык үзгәрешләр җирлек башлыгы Тахир Баһаутдиновның үткен күз астында. Мондый программаны гамәлгә ашыру белән җирле халыкның фикерләве дә үзгәрә ди ул. Менә шундый эшләр белән хәзерге көннәрдә дә тоже халык әйткән сүзләр белән, халыкның фикерләре белән матур итеп эшләп яшәйбез. Һәр җирлек, микрорайон яки урам яшәү өчен тагын да уңайлырак матур булсын өчен җыелган һәр сумга республика тагын 4-не исти. Кешеләр нәтиҗәләрен күреп үзара салым программасында бик теләп катнаша. Эльза Ахмәтҗанова, Дмитрий Второв, Александр Решеткин, Ильдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Биектау районы.